Хәерле көн, хөрмәтле тамашачылар. Барлык мусулмандар өчен изге Рамадан айы бара. Был илаһи осорда Аллаһ Тәгалә яннәт ишекләрен асып, яһәннәм ишекләрен ябады. Шуңа күрә һәр кылган гамәлгә, әйткән һүзгә айрылса игътибарлы булыр кирәк. Мусулмандар өчен иң тәү һәм изге китаптарның бере Коръән исәпләнә. Ләкин озак еллар безгә буның тап киреһен өйрәттеләр, икенче кыйммәттәр хәңдәрләр. Без танып белгән тормыш асылы яшәү кыйммәтләре хакында бәян иткән әдәбияттың дингә һәм диндән заман әдәбиятына йогынтыгы хакында бүген язучы Гүзәл Ситдикова белән һөйләшәбез. Хамыгыз. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Гүзәл апай, менә һез совет осорында туган, шул рухта тәрбияләнгән, буын ныгыткан язучыны дип әйтәйек инде, тормышка карашын үзгәртергә нимә мәҗбүр итте? Гомумән без үскән вакытта өләсәйләрнең дини тәрбияһен күреп үстек. Тик ул вакытта кыйммәттәр төрлесе иде. Менә өйдә, мәсәлән, өләсәйеңнең намаз укыган күрәһең, уның Аллаһка табынган күрәһең. Мәктәпкә килһәң, Алла юк дип өйрәтәләр. Борынгы китаптар бөтәһләр алдаксы дип өйрәтәләр, наданлык, артта калганлык дип өйрәтәләр. Шул ике төрле караш аркаһында без ике аралыкта үскән буын. Һәм хатта дәһрилеккә инеп киткән буын дип әйтергә була. Безгә тиклемге буын барыбер дә хаклайны Аллаһка инанысын. Сөнки авырлыктар күреп, хугы шулган вакыт бит, шуңа күрә унда ул кыйммәттәр бар ине, әле күңелләрендә бар ине. Иң бар нык басым барган осыр, менә без үскән буынга туры килде. Һәм без үскән вакытта әлбәттә дәһрилеккә ныграк инеп киткәнбездер. Караш үзгәрә башланы. Менә күңелдә барыбер дә ул борынгылардан халынган иман, борынгылардан халынган кыйммәт булган. Бары тик уны безгә ул исламдан килгән кыйммәттер дип аңлатылмаган. Инде менә үзгәртеп корулар осыры башлангас, шул вакытта инде капыл гына 40-ка үзгәрештәр безнең илдә башланды. Дингә